Менә уха пешә. Урамда, казанда, пычакта. Тынычлык, җанга рәхәт. Мәчет манарасы. Әле яңа гына Казанда иттеләр. Бит бу, таптагыз итләр, китегез. Бит бу уйланырга, менә бу коронавирус, карантиннар бер сәбәп. Бигрәк тә банкет эшләре белән шөгыльләнүчеләр өчен. Җомга көнлә баса, банкетлар көне. Алар юк. Алар киләчәктә дә булмаячак бит. Син популяр булганда, алар бар. Олыгайгач, синең урыныңны яшьләр ала, һәм ул синең булмаячак. Менә бу шуңа әзерлек, шуңа инану, һәм шуны аңлау. Менә шундый уйлар килде әле, фәлсәфи.